Hayırlı gün dostlar, Балташ deyip zor harfler bilen yazıp koyduk. Bu topşırığımızın birinci sekundlarından ık. Hem bizning Балташ rayonunda bulgan seferlerimizin barlık vakıgalarında bu topşırığa kirmegenlerinde şu hesaptan #Балташ hem #Yulşı degan sözler oşa izli alasız barıgızga da yaxşı bilgili bulgan sosyal şilterlerde. Mana endi bir de bilmevşiler bulsa, onun ismini de yazıp koyabız әле. Bizge de öğretirgandır. Endi topşırу temasına kelebez eken. Biz bugün Балташ rayonunda, onun üzegi Балташта. Hem bugün biz 2 günlük seferimizni başlarga turabız. Bunu aldan ok sizge aytip bilgirtip koyasыбыз kile. Çünkü bu topşırılar baribir de endi tübek tarixi bulgaç birsi-birsine beyli bulaşaklar. Bizning topşırılarыбызны bir de kaldırmışı qarab barırga tırışığız. Endi şuşa sosyal şilterlerde hem şul hesaptan Яңа Гасыр kanalının akkauntlarında onun anonslары, üstüme materialları da çıgıp baracak. Bugünkü iş tertibine kelgende Балташтан başlayız hem Tünter avılı bilen devam etebіз. Onda bizni büyük zor tarih hem vakıgalar küte. Gittik. Bu 2 günde biz bulgan avullarının, tübekning ne derecede unikal ikenligin güzellau için sözünü Балташның Жәмиғ мәчетендә урнашкан muzeydan başlayıq. Elhamdülillah, bizning Балташ bistesinde, eleki Балташ avulunda 2 meşit bulgan. Naq менә шушы мәчетнең каршы ягында, анда икенче мәчет урыны булган. Шушы җирдә дип әйтелә ул икенче мәчет булган дип, шункырада үзенең үзәк Балташның үзәгендә булуы белән һәм дә инде шушында булуы аның тарихлы дип әйтәбез. Инде мәчет безнең 12 гыйнварда 94 елны ачылды. Ул елны бу Раҗаб айы календаренчә Мигъраҗ кичәсенә якын иде. Һәм шуның өчен иң элек ачылгач инде аңа Мигъраҗ дигән исем бирелде. Һәм 2007 елда инде безнең бистәбездә икенче мәчет Раиф мәчете ачылгач, инде хәзер кайсы мәчет дип йөргән вакытта шул вакытта инде бу үзәктә булгач үзәк мәчет дигән бирелде шушы әлеге мәчеткә. Инде мәчетебез үзенең 94 ел масштабы белән караганда зур итеп салынды. Алла рәхмәте булсын җитәкчелеккә. Шушы мәчетнең аскы каты, подвалы казылмаган иде. Һәм ул вакытта әтием Басир хәзрәт Бикбаев ул имамлык вакытында шушаның аскы каты казылып, анда ашхана, мәдрәсә бүлмәләре булдырылды. Мәдрәсәдән тыш шушы ук мәчеттә мәктәпкәчә яшьтәге балалар белән эшләү үзәге, остахана барлыгында искәртеп булса да узабыз. Чөнки кызганычка каршы, аларга аерым тукталып, тәфсилләп сөйләр өчен вакыт кысанрак булды бу юлы. Мин кем? Нәрсәгә ирештем? Изге динемә, туган телемә, туган җиремә ни кылдым? Бабаларым нинди мирас калдырып киткән? Гыйбрәт илә кыйблабызга туры юлны табарбызмы? Һәрбер килгән экскурсия килгән кешеләр белән шушы сорауларга җавапны эзләү белән башлап җибәрәбез. Безнең беренче бүлек biz kitaplı халык дип атала. Шушы бүлектә без районыбызда сакланып калган борынгы китапларны җыйнадык. Марат хәзрәт аларның һәрберсен укып, җыйнап, тәртипләп, темаларга бүлеп куйды. Монда китаплар һәрберсе темаларга бүленгән һәм балаларга да, олыларга да аңлаешлы булып яталар. Хәтта әле кайсы берләрен балаларга ачып та күрсәтәбез. Үзебезнең нинди дәүләт, нинди милләт кешеләре икәнен аңлатыр өчен балаларыбызга рун язуыннан алып язу тарихын куйдык. Һәм инде безнең иң зур яткарыбыз, иң зур горурлыгыбыз бу Казан басмасы. Әлеге музей экспозициясына җыелган тарихи материалның мантыйгы бик үзенчәлекле. Без монда бүгенге көндә безгә таныш булган дин һәм мәгърифәт үзәкләрен күрәбез. Зур-зур мәчетләрне, шул исәптән Казандагы, Уфадагы зур мәчетләрне танып беләбез. Һәм аларның шишмә башын, аларның тарихлары башын без Балташ ягыннан икәнен белеп, бу урында ничектер үзебезгә ачыш ясыйбыз һәм ләззәт алабыз дип әйтик. Бер кичкенә генә мисал китерәм. Шушы
Балташтан 450 километр ераклыкта урнашкан Стәрлебаш дигән авыл бар. Ул Башкортстан Республикасында. Стәрлебаш авылы электән үзенең зур мәдрәсәсе белән дан тоткан. Әлеге мәдрәсәдә, шушы мәдрәсә комплексында дип әйтик инде, революция алдыннан 22дән артык бина гына булган. Һәм анда 800ләп, 1000ләп 9 яшьтән алып 22 яшькәчә шәкертләр укыганлыгы билгеле. Стәрлебаш авылы гомумән шул мәдрәсә тирәсендә төзелгән генә кебек булып тоела. Гәрчә ул авылда бүгенге көндә биналарның берсе дә сакланып калмаса да. Әлеге мәдрәсәне булдыручылар, аны үз акчаларына үстерүчеләр, тотып торучылар Тукаевлар дигән шушы Стәрлебашның бик атаклы һәм әлбәттә бай нәселе. Ул Тукаевларны кайдан килгән дисәгез, алар Урманай дигән тарихи шәхестән киткән. Урманай бабай ул Балташның Салавыш авылының беренче имамы. Тукаевларның шул фамилиягә кереп китүе Урманайның улы Тукай исемле кешедән булган. Менә шушы Тукай бине Урманай дигән кеше Стәрле елгасы буена барып урнашып, әлеге мәдрәсәне башлап җибәрүче булып тора да инде. Күрәсез, зур, шанлы тарих һәм аның кечкенә генә, ләкин бик мөһим башлангычы. Шушы ук музейда Түнтәр мәдрәсәсенә бигрәк тә аның күренекле ишаннарына кагылышлы мәгълүмат та тупланган. Мөхәммәд Гали ишан, моны инде ишми ишан белән бутыйлар, бу алар икесе ике шәхес. Безнең Мөхәммәд Гали ишан Түнтәр авылында туа, беренче дини гыйлемен Сосна мәдрәсәсендә ала һәм укып кайтканнан соң яңадан Түнтәр мәдрәсәсенә кайтып, ул инде авылга нигез салынганнан эшли башлаган авыл мәдрәсәсен зур имамнар әзерли торган мәдрәсә итеп оештырып җибәрә. Һәм шанлы Түнтәр мәдрәсәсенә нигез салучы, көч бирүче шәхес бу инде Мөхәммәд Гали ишан. Ул шулай ук ишан булып, мөдәррис булып, мөгаллим булып кына утырмый, авылга ул игенчелекне, терлекчелекне алып кайта, аның алма бакчалары була. Һәм халыкны эшли итә, шулай бик күп сәдакалар бирә, үзендә мал туплап, мал җыеп ятмый. Аның да карамәтләре турында, дугалары кабул булуы турында бик күп риваятлар сакланып калынган. Карамәт дигән әйберне әйтеп булсагыз иде аңлатып. Карамәт, мәсәлән, әйтик, ул аның әйткән сүзе рас килә, кылган дугасы шунда ук кабул була. Ягъни бу бернинди гөнаһы булмаган, Аллаһ Тәгалә каршында бик зур дәрәҗәгә ия булган, суфилык дәрәҗәсенең иң зур дәрәҗәсенә ия булган кешеләргә хас. Ягъни аны бәла каза әйләнеп уза. Мәсәлән, шундый вакыйга була. Алар күчере белән авылга кайткан вакытта бик каты яңгыр ява һәм күперне су алып китә. Күпер инде юк нишләргә дигәндә күчерне әйтә, син күзеңне йомды. Һәм күчер күзен йома, күзеңне ач дигәндә алар инде елганың икенче ягында булалар. Күчер хәтта сизмичә дә кала, ничек итеп алар елганың теге ягына чыкканнарын. Тагын бар шундый вакыйгалар, килене кыш көне бала көткәндә әйтә, минем дә җиләк ашыйсым килә ди. Барды ястына төштә аша ди, шуны ястына төшсәң дә җиләк үсеп утыра. Менә шундый карамат, ягъни гади кешегә генә хас булмаган рәвештә дугалары кабул булу. Түнтәр авылына 1650-1680 еллар аралыгында нигез салынган дип исәпләнә. Иң кызыгы, шушында килеп утыручы, беренче килеп утыручылар 6 бер туганнан исемнәренә кадәр сакланып калган. Чыганакларда һәм ул чорның, менә 1680 еллар дип алык инде, 17нче гасырның уртасы татар исемнәренең шушы төбәккә, бәлкем хас булган татар исемнәренең кызыклы яңгырашларына игътибар итегез. Үтәй, Күркә, Кушай, Кушандай һәм яңгырчы исемнәре бар. Уразмәт бар тагын берсе. Дөрес, менә ул Үтәй белән Күркә дигәннәр инде бөтенләй үк сәер булып яңгырый, бәлкем алар кушаматтыр дигәндә фараз бар. Шулай да менә ул чорның бер бизәге булып тора. Андый бизәкләр әлеге авыл тарихында шактый булачак бүген. Чөнки безнең өчен Түнтәр авылына килү, аның мәдрәсәсе һәм авыл тарихыннан тыш әле безнең өчен бик кадерле булган бер шәхеснең дә тарихын барлау. Ул Рәфкать абый, ул инде шушы
авылның, якын тирәдәге авылларның, Түнтәр мәдрәсәсенең, ишаннарының барлык шәҗәрәләрен туплаган кеше, аның музеена бөтен экспонатларны җыйган кеше һәм үз гомерендә инде 60 елдан артык ул тарихны өйрәнү белән шөгыльләнә. Аның инде бастырып чыгарган китаплары да берәү генә түгел. Инде менә шушы исемнәргә, авылда булган төп вакыйгаларга барып ялганыр өчен, аларны барлар өчен без Түнтәр мәдрәсәсе музеена юл тотабыз. Мен 678 елда Яңгулда барлыгы немде бар иде ул 30лап хуҗалык булган. Ничә ир яшәгән дигән данлар да бар, 70лап кеше яшәгән инде, күп яшәгәннәр инде. Ул Яңгул дигән кеше Яңгул Янбулатов дип килеп чыкты име? Янбулат Яңгулның әтисе булып тора. Хәзер инде бездәге Түнтәрне төзегән 6 бер туган дигәннәрдә 6 гына булманнар, 7 булганнар. Буларның бөтенсен салават җибәрде. Бу мәгълүматларны инде шушы 7 бер туганның туган елларын Яңгулда булган теркәлгән елларын, Түнтәрдә булган теркәлгән елларын чагыштырып, бөтенсен анализлап, мен инде шундый нәтиҗәгә килдем. Үземчә инде. Түнтәргә булар килгәннәр 1650-6 еллар тирәсендә. 30да түгел, шушы чорда инде. Башта килгән буларның 2 хуҗалык кына килгән. 2 хуҗалык кына килгән. Ул вакытта бит инде бик зур салымнар салганнар. Шушы салымнардан кашып килгәннәр булар. Менә бу Күйек авылының кешеләре дә әнә шул салымнан кашып киткән кешеләр инде. Булар бу яктагы урман иченә кереп утырган булып санала. Булар елга буйлап килгәннәр дә урман буенча урманга кереп утырганнар инде шушында. Ул вакытта инде Утмурт авылы менә бу Кышкат авыллары булган дип әйтелә инде. Алар башта шунда урнашмакчы булганнар, но анда урнаша алмаганнар. Менә монда безнең Шишмә янына килеп, зур Шишмә янына килеп урнашканнар. Без сәфәрдә йөри торган тапшыру булгач, нинди генә авылда, нинди генә музейга керсәк тә, анда сакланучы әйберләр аша шушы төбәкнең тарихын шамаларга, аның үзенчәлекләрен ачарга тырышабыз һәр вакытта да. Һәм гел шушындый менә кызыклы әйберләргә тукталабыз. Моның кистән икәнен күпләр белә торгандыр инде. Менә шушындый тимер гөрзие бар инде аның башында, аның төрле формадагы, төрле вариантлары бар. Бу юлчыларның кул астында гел йөртә торган кораллары дип әйтсәк тә була. Сәүдәгәрләр, төрле ярминкәләргә баручылар, кайтучылар товар белән йөриләр бит инде. Андый-мондый юлда юлбасарлар очраса, шуларга каршы торырга дигән корал инде бу, дөресен генә әйткәндә. Ләкин биредә, Түнтәрдәге музейда аны бүре үтерү җайланмасы дип язып куйганнар. Һәм дөрестән дә бу шушы яктагы юлларда юлбасарларга караганда бүреләрнең ешрак очравын күрсәтә торган әйбер. Тагын берсе, шулай ук моны инде урманлы як дип, урманга бәйләп карыйбыз. Бик очраткан әйбер түгел. Бу инде агач тамырыннан эшләнгән, менә шушындый бастырак ыргага. Шулай ук ераграк юлга зур йөк белән чыккан вакытта, әйтик инде олау белән пишән төяп кайткандадыр бәлкем. Бу инде бастырак дигәне, йөкне аркан белән бәйләгәч, аны әле тагын теге ыргак каләктереп, борып, бастырыклап куя торган шушындый эш коралы да бар. Инде урманлы як дигәч, монда бит инде булай да, теге урманы бар, ярганагы бар. Шундый рельефы да катлаулы, табигаты да дала булынгына түгел. Шуңа күрә сыерларга тага торган кыңгыраулар да монда берничә вариантта сакланган. Бик күргән әйбер түгел. Һәм инде Казан арты булса да безнең якларга бик хас әйбер түгел дип әйтер идем мин моны. Шулай ук чытырманлыкта, урманда каяда булса чыгарып җибәргән сыерын югалып йөрсә, шушының тавышы аша табып алып кайта торган булганнар инде. Зәһәр моннан белмим, бүреләр дә куркып качкандыр бу тавыштан.
авылга нигез салынып, Әйе. 100 ел вакыт үтте дигәндә, 1730 елда ялгышмасам, Түнтәрне мәдрәсәсе барлыкка килә. Әйе. Ул вакытта беренче баскыч мәдрәсәсе була инде бу. Әйе. Башлангыч Әйе. белем бирә торган өлеше була. Кем була ул мәдрәсәгә нигез салган кеше? Әллә шушы ул кешесеме ул? Менә бу Габдуразак хәзрәт хатыны белән, җәмәгате белән Түнтәргә килеп, бирегә инде кашып килгәндер инде ул мөгаен, тоже урман эчендә, Утмурт авыллары эчендә име, урнашкан безнең кругом Утмурт авыллары бит инде. Монда да Утмурт авылы, монда да кругом Утмурт авылы. Бөтен яктан да, дүрт яктан име. Урман эчендә шушында ышыграк булыр дип килеп урнашкан дип уйлыйбыз инде без аны. 40 ел дәвамында биредә хезмәт иткән ул. Аның кабере безнең зиратта. Нәкъ менә теге Нәҗип Түнтәри китабында аның кабере Түнтәрнең борынгы зиратында дип конкретно язылган иде инде. Аны инде безнең кешеләр элек-электән изге урын дип, аның шардыгын кырып, элек шардыгы агач шардыганнар торганнар инде. Аның агачы да бар иде әле мин белгән вакытта. Аны саклап, аның туфрагын алып китеп, шушындый дәрәҗәле итеп йөрткәннәр, изге кеше итеп йөрткәннәр, аның тау итәгендә шишмәсе дә бар име. Менә шушы Габдуразак хәзрәт ул безнең бик дәрәҗәле, бик зур кеше булган дип язылган инде шушы Нәҗип Түнтәринең теге тарих китабында име. Аның турында бик күп мәгълүмат. Түнтәр мәдрәсәсе музеенда безнең игътибарны җәлеп иткән тагын бер әйбер, ул шушы Түнтәр зиратында булган, сакланып калган кабер ташларының тупланмасы дип әйтик инде, һәм аларның язуларының татарчага тәрҗемә иткән вариантлары яки аларның транскрипцияләре бирелгән менә шушындый бөтен стенага сузылган стенд. Нәрсәсе белән игътибарны җәлеп итә ул? Беренчедән, бу авылның тарихын шушы кабер ташлары аша ачып күрсәтүнең бер ысулы, чөнки кабер ташларын өйрәнү ул фәннең, тарих фәненең тагын бер аерым юнәлеше бар. Монда 1888, 1911, 1901, 1892 елгы һәм башка шундый менә 19-20 гасырга караган кабер ташлары бар. Икенчедән, әгәр дә кабер ташларының үзләренә игътибар итсәк, алар эшләнеше ягыннан да, күпмедер дәрәҗәдә каллиграфиясе ягыннан да һәм бу кабер ташларының бизәү ысуллары ягыннан да бер-берсеннән аерылалар. Гадәттә, кагыйдә буларак, моның шикелле эшләрне эшли торган булалар зуррак мәдрәсәләрдә яки гомумән мәдрәсәләрдә белем алучы шәкертләр. Һәм менә шушы кабер ташларының төрлелеге ул шәкертләрнең дә үзләренең осталыкларының традицияләрен күрсәтә торган бер шундый шәрехнамә дип әйтим инде. Чөнки монда бит инде төрле яктан килүче шәкертләр бар. Беренчедән, аларның һәрберсенең үзе белән алып килгән алымнары, үзләренең традициясе дип әйтик инде, үзләренең мәктәпләре булган. Һәм кабер ташларында бу әлбәттә чагыла. Бу яктан авыл тарихын тулыландырып тора. Әлеге кабер ташларының күп булуы, ни өчен алар күп, ни өчен сакланганнар? Чөнки аларны эшләргә кеше булган. Ягъни бер мәдрәсә шәкертләр, алар гыйлемле, алар бу нәрсәне дип әйтим инде, һөнәрнең тәртибен беләләр. Шуңа күрә гел аларга мөрәҗәгать итә торган булалар. Мәдрәсә училище дип атаган бит инде руслар теркәгән. Моның датасы 1829-31 еллар дип санала инде. Шушы вакытта безнең бу мәчеттә зурайтылган. Бу вакытта мин сезгә килгәч сөйләгән идем. Менә бер өлешәнең борынгы бина булган, аның янына инде зурайтып эшләнгән мәчет дип инде хәтерләсәгез име. Bir десятина жер, ул 1 гектар чамасы инде, территорияны алып, шушында шушы Гали Ишан безнең мәдрәсәгә нигез салган инде, шушы муллалар әзерләп торган мәдрәсәгә нигез салган. Андан шәкертләр өчен дә торак бүлмәләре, китапханәләр, аннан соң 30лап сыер тоткан ул. Аны күрәсен шәкертләр тәрбияләгән, сөтен шушы шәкертләр өчен файдаланган име. Аннан көн сайын дип күрсәткән инде оланда фәкыйрьләр дә булган бит инде. Унлапмы, күпмедер фәкыйрьләрне дә көн сайын туйдырып тора торган булган ул үзенең шушындый эшмәкәрлек эше белән инде. Аннан акча җыймаган ул.
Ondan şöylənген nesilli otlar üşütü bilen de o'zi otda bir usta yürügen, даже ot bilen şov bargan vaqtda yerden kuyavlığın olatırgan bolgan saban toylarda şunday dereceli bolgan. Ondan bir köpkene kitaplar alıp qaytkan ol Afganistan'dan Buhara'dan indi zor kitapxanası bolgan anın. O'zi davula bilen de şöyləngen, davulagan vaqtda da hatta başka millet kişilerini de kabul etken birinde de akşa olmagan, israf olmagan, hani bir dereceli bulgan bitinde bu gayaz İshak'ın tege sünnetçi babay hikayesinde de kuşatılgan indi olturda. Mene şuşu in dereceli şırı şuşu Muhammed Gali İşan negizin şırında bulayındı. O o'zi isen vaqtda o'g'indi qizin kuyovga berib, o'zining kuyovini ana şol mazar asti avulundagi yigitga shakirtga endi u тоже hojda bo'lgan, masada hojda bo'lganlar endi ular mana shunday ravishda deb ko'z oldiga keltiramiz endi biz shunday ma'lumotlarimizda. Төнтәр авылының тагын бер үзенчәлеге биредә бер үк вакытта җәдиди һәм кадими мәдрәсәләрнең эшләве һәм мәхәлләнең дә икегә бүленгән булуы. Төнтәр авылы мәдрәсәсенең менә бу ак таш бинасы 1905 елда шушы Төнтәр авылының сәүдәгәре Мөхәммәд Шакир Хакимов акчасына төзетелә һәм мәдрәсәгә бүләк ителә. Аның бу бинасы кадимчеләр укый торган бинасы була. Шуннан 150 метр гына өскәрәк күтәрелә без икән урам буенча. Анда мәдрәсәнең кызыл кирпечтән төзелгән тагын бер бинасы бар. Анысын 1912 елда шулай ук сәүдәгәр төзетә һәм мәдрәсәгә бүләк итә. Анда җәдитчеләр укый. Күрәсез, бер-берсенә терәлеп торганнар һәм бу очракта инде без ияләнгән әдәбияттан укып, Тукайның шигырьләрендә бар бит инде. Аннан соң Марҗанинең төрле хезмәтләрендә үзеп алып укып, җәдитчеләр белән кадимчеләрнең бер-берсенә бик нык каршы торганнарын, маңгайга маңгай терәшеп, бәргәләшеп дигәндәй, һәм инде бер-берсенә донуслар язуга кадәр барып җиткәннәрендә әйтәбез, һәм шуның аркасында безгә ничектер ялгыш фикер дә керә. Аларның чыннан да шул кадәр душманнар булган икән дип уйлап куябыз. Ләкин чынлыкта аның тарихының бөтен матурлыгын һәм байлыгын менә шушы Төнтәр авылында күрәбез. Әйе, алар икесе ике юнәлештә булган мәдрәсәләр. Бу якта да үз имамнары, үз мөдәррисләре, инде кадимчеләрнең дә үз имамнары, үз мөдәррисләре ишми-ишан бит инде монда. Ләкин бу ике мәдрәсә шәкертләре инде никадәр генә төрле фикердә булмасыннар, алар еш кына шушы мәдрәсә биналарының берсенә җыелып, мөназара, ягъни дискуссияләр уздыра торган булганнар. Һәр яктан үзләренең фикерләрен, үзләренең карашларын әйтеп, бер-берсен тикшереп, ниндидер хаталарын табырга тырышып эшләүләр дә булган. Һәм әлбәттә, монда ниндидер теге бергәләшү яки ике бинадан чыкканнар да сугышканнар дип әйтерлек вакыйгалар булмаган. Инде аның дискуссияләре дә татарча әйткәндә культурный гына бара торган булган. Һәм әлбәттә, булачак имамнарга һәм дин гыйлеме белән шөгыльләнүче кешеләргә мондый дискуссияләр белән үрелеп баруы аларның уку процессының күпмедер дәрәҗәдә чыныгу да булган. Авыл халкы ничегрәк, ниндирәк мөнәсәбәттә булды икән? Менә ике мәхәллә бит инде. Әйе. Ике мәчет бар хәзер, икесе ике төрле имам бар. Берсе җәдитче, берсе кадимче дигәндәй. Мин моңа бармыйм, нишләп мине бу мәхәлләгә кертегез? Минем нидә Ишмөхәммәд ишанда алас килә. Дөрес әйтәсез. Менә ул мәсьәлә буенча өлкәннәр сөйләү буенча инде мәҗбүриләп бүлү булмаган. Кем кайсы мәхәлләгә керергә тели, шунысына барган һәм шунда язылган. Инде Коръән ашларында, башка әйберләрдә ул үзенең мәхәлләсенә буйсына торган булган. Теге урамы белән түгел, үз теләге белән кем җәдит мәхәлләсенә, кем бу мәхәлләгә ансы үз теләге белән бүленгән. Алай чагыштырырга ярамаса да, мәхәлләнең саны буенча аерма зур булганмы? Мен onun турында мәгълүмат юк. Берсендә күбрәк, берсендә әзрәк. Юк, андай мәгълүмат юк, чөнки менә мәдрәсәләрнең элек битендә бөтенесе ташландык лапасларга тутырганнар, тау китапларны өйгәннәр име, кем кайда тели, ничек тели,
шулай алып киткән име, кем нәрсәне электиргән, кемгә файдалы булган, аны алган име. Хәтта шәкертләр укыган, ниләр укыган әйберләр дә бик юк дәрәҗәсендә. Түнтәрнең атаклы мәдрәсәсе тарихы Совет хөкүмәте ныклап урнашу белән өзелә билгеле. 1924 елда мәдрәсә биналары нигезендә Арча кантонында беренчеләрдән булып икенче баскыч мәктәп ачыла. Бүгенге көндә мәдрәсә биналарында ул мәктәп тә юк, әмма алар безгә тарих сабагын бирүне дәвам итәләр. Җәдитчеләр һәм кадимчеләр мисалында гына да үткәнебезнең без күзалларга күнеккәннән никадәр аерыла алганын аңлагансыздар. Үзебезне саклыйк дисәк, тарихтан башлыйк. Рәфкать абыйлар буыны бу юнәлештә үз сүзләрен әйтте. Ә безнең әйтер сүзебез бармы?